Күз җиткәнгә бу кадәр сөенермен дип уйламаган идем әле. Нәрсәсенә сиңдәсең дисен аның. Кара, салкын, бутлы, яңгыр ява. Шулпан. Менә бу җәйнең соңгы ае бигрәк эссе булды, әйме Казанда тын да алырлык түгел. Менә шуннан соң әзрәк кенә суытып китү ул бик яхшы. Менә һәр йокыда туя башлады, һава да иркенрәк. Синең белән минем дә көч ташып тора тапшырып алдымнан. Менә бу фикерең бик тә дөрес. Шунда җәйге эссе көннәр инде артыкка киткән идем. Әйдән тизрәк башак тапшырып башларга кирәк бит. Хәзер тукта, безнең оператор. Оператор ашалар тамам. Так. Әссәламу алейкум, дуслар. Сәлам. Эфирда татар яшьләр дөньясында булган соңгы яңалыклар белән таныштыра торган тапшыру. Яшьләр тукталышы. Башлыйбыз. Күз башланды. Димәк, Уку башланды, яшьләр шәһәргә җыелдылар. һәм инде яшьләрне бик күп чаралар һәм бик күп төрле вакыйгалар көтә. Руслан, әйдә вакытны сарыф итмичә беренче видеозны алып чык. Сәлам, дуслар. 1 сентябрь көнне Идел яшьләр үзәгендә Татар яшьләре көннәре форумы үзенең ишекләрен ачты. Һәм бүген без дә биредә. Киттек. Татар яшьләре көннәре 1990 елдан башлап ел сайын узучы фестиваль. Быел да ул Идел яшьләр үзәгендә урын алды. Татар яшьләре көннәре ул төрле төбәкләрдә яшәгән татар яшьләрен берләштерә торган проект. Димәк, монда төрле төбәкләрдән яшьләр җыелалар, берничә көндә алар яшиләр, тәҗрибә уртаклашалар, ниндидер кызыклы чараларда катнашалар, үзләренең регионнарда, төбәкләрдә булган проектлары белән бүлешәләр бер-берсе белән. Быел 23 төбәктән кызлар, егетләр килде. 5 көн буена алар бергә яшәп, үзләренең төбәкләрендәге татар телен үстерүгә юнәлгән проектлар турында сөйләштеләр, тәҗрибә уртаклаштырдылар. Мин фестивальдә, в ЭТТМда, Дни татарской молодежи урысча инде, татар яшьләр көннәрендә 3нче тапкыр. Иң беренче тапкыр килгәч инде әйтә алмыйм, теге аңлашылмый торган хисләр инде, монда кешеләр, татарлар, татар яшьләре әйтәм, шундый кеше күп икән, һәрбер теге төбәктән килгәннәр үзләренең автономиясын, үзләренең оешмаларын күрсәтәләр. Форум барышында катнашучылар өчен төрле мастер-класслар да уза. Мәсәлән, бүген актерлык осталыгы буенча мастер-класс бара. Фестиваль катнашучылары өчен мәдәни программа оештырылды. Шулай ук алар бергәләп туган телне берү дәрәҗәләрен камилләштерде. Төрледән-төрле очрашуларга һәм остаханәләргә йөрде. Татар яшьләре көннәре һәр вакыттагыча кызыклы вакыйгаларга бай булды. Мин бик шат, что бирелектем, мин бик куанам анарга, потому что анда мероприятиега алегерге зур везение керек кешегә. И кем биреләгә равнодушный калмый. Фестивальдә мин беренче кабат, но килергә тагын желанием бар. Әгәр дә сезгә 18 яшь тулган булса, сез татар рухлы кеше булсагыз, фестивальгә һичшиксез килегез. Бүгенгә шулар. Сау булыгыз. Без көз җиткәнне сөйне бирибез. Яшьләр өчен чаралар, бик күп вакыйгалар, бик күп дигән булабыз, әйме? Әлбәттә, җәйнең ахырында да күпме чара булды, әле соңгы көннәрендә дигән. Әйе, шулай туктале. Әмма сиңа алар арасында иң күбе нәрсә шәде? Шәһәр көне дә йөрим, әйме, тик миңа күбрәк ошады менә безнең өлкәгә кагылган чара. Кайсы әле ул? 9нчы милли һәм региональ масса күләм чыганаклар форумы. Әлеге чарага Россиянең 30 төбәгеннән катнашучылар килгән барлыгы 300. Безнең бит аның турында тулы видеозма бар. Әйдә без шуңа тукталабыз. Аннан соң инде сөйләп кенә түгел, инде күреп тә белербез. Карыйбызмы? Әйдә. Шаян ТВ! Малайлар һәм кызлар, Шаян ТВ! Якты йолдызлар, Шаян ТВ! Татар телендә Шаян ТВ! Кичләрен хәбирдә. Милли матбугатның 9нчы форумы быел республиканың иң яшь һәм инновациялар шәһәре Иннополиста узды. Бирегә 29 төбәктән 300-гә якын делегат килде. Ханты-Мансийск өлкәсе, Чечня, Дагыстан, Удмуртия, Башкортстан республикалары. Татарстанга, Казанга зур рәхмәт әйткем килә. Безнең Россиянең милли матбугат
вәкилдәрен шулай йыйып, туплап, бер курга шундай сара оештыргандар өчен шунда. Чөнки бундай саралар бик кирәк, бигрәк тә бүгенге көндә туган телдәр шундай аяныслы хәлдә булганда дип әйтәм, бунда игътибар бик мөһим. Цифрлашу елында барлык өлкә интернетка күчкәндә төбәкләрдә эшләүче милли матбугатны саклап калу ихтыяҗы артты. Биредә җыелган баш мөхәррирләр, медиа өлкәсе белгечләре, телеканал җитәкчеләре үзләренең йөрәк авазын җиткерде. Сегодня уровень межнациональных отношений, уровень стабильности, процесс развития межнациональных отношений действительно оценивается высоко. Не секрет, что Российская Федерация является одним из ведущих лидеров с точки зрения развития межнациональных отношений в мире. Пленар утырышта Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дәүләт милли сәясәтен гамәлгә ашыруда төбәк һәм милли масса күләм мәгълүмат чараларының мөһим ролен билгеләп үтте. Ул Татарстанда медиа тармакка һәм басмаларга ярдәм итү тәҗрибәсе белән уртаклашты. Наши республики всегда с вниманием относились к выстраиванию конструктивного диалога со средствами массовой информации, поддержке медиа отрасли. Гомумән сөйләшү бик файдалы булды. Форумда нәтиҗәле практика турында фикер алыштылар, тәҗрибә белән уртаклаштылар. Милләтара һәм динара мөнәсәбәтләр төзүдә масса күләм мәгълүмат чараларының яңа мөмкинлекләрен дә күрсәттеләр. Чулпан, менә каралы. Без бит инде синең белән үз профессияларыбызны сайлап дигәндә, кечкенә чактан ук шуңа әзерләнеп, укырга кереп, укып чыгып, эшкә урнашып, менә бүгенге килеп җиттек дип булаймы? Менә синең мөмкинлегең булса, менә элеккегә кайтырга, әйме? Менә син бүтән юнәлеш сайлар идеңме? Нурислам, мен кичкенә вакыттан бирле үземнең нәрсә теләгәнне белеп үстем, укыдым. Менә хәзер яркын тапшыруны алып барам. Шуңа күрә бер нәрсәне дә үзгәртмәгән булыр идем. Туктале, син нигә сорыйсың? Әллә син үз юнәлешен ошамыймы? Әлбәттә ошый, бер сүздә юк, яратып эшлим. Тик менә андый мөмкинлек булса, мин элеккегә кайтып, тагын бер юнәлешне үзләштереп барырым. Сер булмаса, нинди юнәлеш? Нинди сер түгел инде ул IT юнәлеше. Нәрсәсе белән кызыксындыра инде ул сине? Менә Шулпан, IT юнәлеш бүген көндә ул актуаль юнәлеш, дәрәҗәсе бар, киләчәге бар әлеге профессияның. Һәм әле алар өчен шундый күп чаралар оештыралар. Әйдә, булай. Мин күп сөйләп тормыйм. Видеозымны карыйк, үзең барсын да аңларсың. Әйдә. Егерме 7 август. Акбарс Ретро Карс. Татарстандагы иң кызыклы IT фестивальләренең берсе. Акбарс Digital Fest. Без башлыйбыз. Киттек. Акбарс Digital Festның презентациясе 2021 елның октябрендә узды. Бу фестиваль Татарстандагы иң көтелгән IT чараларының берсе. Рәхмәт. Һәрбер катнашучыга менә мондый рюкзак һәм бейджик бирелә. 400 катнашучы биредә бергәләп ял итте, тәҗрибә алмашты, IT сферадагы үзгәрешләр һәм яңалыклар турында сөйләште. Наша идея возникла в том году, когда все начали потихоньку выходить с удаленки, и мы поняли, что люди стали намного меньше общаться просто на какие-то темы, и развитие как-то IT-сообщества и IT в Казани немножко подугасло. И хотелось внести какую-то новую нотку, чтобы люди подружились, стали развивать IT-сферу, более сильно познакомились о проектах, компаниях, продуктах узнали. И у нас возникла идея такой сделать фестиваль, но сделать не стандартную конференцию, а находить спикеров, которые работают в разных сферах, медицине, кинематографии, производстве, и они рассказывают, как они применяют IT, работая в этой сфере. Бүгенге көндә информацион технологиялар төрле өлкәләрдә кулланыла. Фестивальгә чакырылган 7 спикер IT-ның кинематографиягә, медицинага, дизайнга һәм башка өлкәләргә тәсире турында сөйләде. Мәсәлән, Александр Крайнов ясалма интеллект турында сүз алып барды. Сейчас искусственный интеллект развивается очень быстро. Есть области, где он развился быстро, например, в области компьютерного зрения, распознавания изображений. Он развился, в последнее время там чуть замедлилось развитие. Потом очень быстро развивался генеративный искусственный интеллект, который что-то создавал. Живопись или сейчас текст. Сейчас очень быстро развивается искусственный интеллект, который текст создает. То есть есть области, в которых искусственный интеллект достиг чего-то, и там пока развитие замедлилось, идет медленно. Есть
области, где искусственный интеллект развивается очень быстро. Но благодаря IT у нас появились цифровые камеры, начнем с того. Сейчас цифровая камера — это компьютер. Обычно на Linux, несмотря на то, что это выглядит как что-то какое не похожее на компьютер, это, в общем-то, компьютер со всеми плюсами и минусами. А второе — это компьютерная графика, это и так понятно из названия. Компьютерная графика существует давно, и этот перелом какой-то, когда компьютерной графики стало очень много, это где-то в конце, наверное, 90-х годов. Там произошел перелом, и появились технологии, появились компьютеры, которые очень быстро умеют обсчитывать, с достаточной скоростью умеют обсчитывать материал в высоком качестве. IT өлкәсе компьютер алдындагы эш турында гына түгел. Моны нәкъ менә Акбарс Digital Fest кебек фестивальләрдә күреп була. Акбарс Digital Fest IT сферада эш турында гына түгел. Акбарс Digital Fest ялда. Биредә ял итүнең төрле юллары бар. Шуларның берсе киртәләр аша узып йөрү. Күрүгезчә, Татарстанда IT үсеше өчен бик күп мөмкинлекләр бар. Бүгенгә шулар хуш-хуш. Машинам килеп туктады, димәк хәзер иң илһамлы тукталыш вакыты. Карыйбыз. Нәфисә Назарова. Тумышы белән Башкортстан Республикасының Тәтешле районыннан. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтын тәмамлаган. Тавышын төрле диапазоннарда сынап карый. Иҗат кешенең тормышын ямьле, кызык итә торган хәзинә ди Нәфисә. Беренче җырымны миңа әни 3 яшымда өйрәткән, ул булган Токмаклар. Мин ул Токмакларны колхоз сабантуенда җырлаганмын, дәүәте мине алып барган. Мин җырлый башлаганмын да, сүзләрен онытканмын да, яңадан җырлый башлаганмын. Шулай берничә тапкыр барысын да көлдереп бетергәнмен. Ансамбльдә эшләүчеләрне мин универсаль артистлар дип әйтер идем, чөнки сез җырлыйсыз да, биисез дә. Әйт әле, мондый ритмда эшләү кыен түгелме? Үз концертың булмаса, бер генә, бер-ике җыр гына җырласаң, анда киенәсең, җырлыйсың, керәсең бит инде. Ансамбль концертларында син гел сәхнәдә, анда оркестр уйный, гел алар сәхнәдә утыралар. Син менә киенергә генә кирип чыгасың да сәхнә артына, гел сәхнәдә менә җырлап торасың, анда безнең биючеләр белән бергә номерларыбыз да бар. Гастрольләрдә дә бик күп йөрергә туры килә сезгә. Дөньяның кайсы почмакларында булганың бар инде синең? Мин бөтен Татарстан авылларында булып чыктым дип уйлыйм. Аннары Россия буйлап та бик күп шәһәрләрдә булдык. Казахстанда, Төркиядә, Франциядә, Польша, Венгрия, Италия, Венецияга да кирип чыктык тиз генә. Ансамбльдә эшләмәсәң, кайчан гына бу илләрне күрергә өлгерер идем. Әле костюмнарыңда бик күп булырга тиеш, синең ялгышмасам, ничә костюмың бар барлыгы? Безнең һәрбер номерда үз костюм. Безнең шундый программа булган иде, изге бакчалар дигән. Анда 10-нан артык без костюм алыштырдык, хор төркеме. Биючеләр алар тагын да ешрак алыштыра. Шуңа ничә костюм икән әйтә дә алмыйм. Алар бик күп. Безнең ансамбль бинасы монда гына. Әйдә барып карыйк. Әйдә, китик. Безнең монда костюмнар саклана. Хор костюмнары. Шундый матур, шундый шигүле итеп эшләнгән алар. Мондагы бизәкләр, ташылар, искиткеч. 37нче елдан башлап монда гел шулай костюмнар теккәннәр, алар да һаман монда саклана, элекке костюмнарда. Һәм яңаларын да тегеп торалар. Монда искиткеч күп костюмнар. Әле костюмнар белән бер рәттән сезнең ниндидер шундый матурлык, бизәнү әйберләр дә бар дөнья булса. Бармы синдә? Әйе, дә мин сиңа күрсәтәм. Безнең шундый шулпылар бар. Шулпылар, көмеш шулпылар. Аннары безнең бар алтын шулпылар. Ниләр генә юк монда. Миңа калса бу кызлар өчен алкалар, чын хәзинә. Искиткеч, нәрсә генә юк монда, нәрсә генә юк. Билезиклер де бар.
Мен қалсам маңа бек келешек. Татар қызына. Шундай матур. Ауырдадыр әлі бұл матурғына төгілі ме? Біздің костюмдарыбыз да ауыр, міне мұнысын көтеріп қара әлі. Неше килограмм бұлар? Бір тапқыр, бошыннан да бек ауыр. Мен қалса бір 10 килограмм ғана бардырмында еркінді. Аны еще баш киімі де бар. Ол баш киімі де ауыр. Анда да шындай тәңкелер, темірлер. Бошынлап та бек ауыр мұны көтеріп қарамасағыз, сіз менің әйткенге ұшанмассыз. Міне бұлай көтеріп жерге әлі еше ауағына дегенде. Міне бұлай. Үстіңде көтеріп жерге керек еше әлі мүмсін. Міне бұл сенекі де бұғай, мен тартып шығардым. Сенің костюмны. Ескеткіш матур, ескеткіш костюмдар. Әбілесіз мен сізге әлігі матурлықтан иқтибарыңызына башқа бір матурлыққа юнәлтірге тәғдим етем. Шолпан қарайлы, мына сен жай жетсе, жай бошында оқ, жай бойына план түзіп қойайдың, айма? Күзге мені нендей пландар? Ой, Руслан, білесің келсе, мен бұл күзге бір планда түзімедім. Чөнки күз ол бит һәр вақытта шун хәтлек вақиғаларға бой. Шуңа күрә мин нәрсәгә уйласам да ул үзгәрергә мөмкин. Шуңа күрә берәр вакыйга була икән, мин аңа җитешәм икән, яны башкарам юк икән. Юк. Менә шулай. Қарайлы, міне Шолпан болып, Шолпан да план түземеслік болғаштан не хәтлік вақиғалар, не хәтлік шаралар күтесің бізні? Көтә генә түгел, күтмәс узды бит инде аның. Менә кара. Белән яңа планета. Илсия, нинди яңа планета турында сөйлисең син дип сорасагыз, хәзер барысын да аңларсыз. Әлегә бәйрәмгә рәхим итегез. Сөз гади үзәк турында гына бармый, биредә аутизм һәм башка сәламәт үзенчәлекләре булган балалар дәвалана. Сөз уңайыннан әлеге оешма Идел буеның иң зур үзәкләренең берсе дип санала. Бүгін мені яңа біздің общественная некоммерческая организация ешма бар новая планета, яңа планета. Олар 4 жыл элекке мені açtılar, үзләрінің реабилитационный центрны. Онда балаларны карыйлар, ярдәм итәләр. Онда бик шундай квалифицированный специалистлар эшлиләр. Әлеге үзәк үз эшчәнлеген медицина ярдәме сыйфатының дөнья күләм стандартлары нигезендә гамәлгә ашыра. Штат тиешле әзерлек, ягъни квалификация үткән хезмәткәрләрдән генә тора. Ә барлык процедуралар пациентның гомуми халаты һәм үткәрелгән диагностика нигезендә билгеләнә. Сәлам кызлар, хәлләрегез ничек? Әйбәт. Сез монда менә чыгыш ясарга килгәнсездер инде, әйме? Әйе. Сез бүген нинди җырлыгызны башкарачаксыз? Композитор Шипшыклар. Сезнең инде легендар име җырыгыз. Һәм тиздән аларның чыгышларын көтеп калабыз. Сначала из других городов и привозить к нам детей. Потом к нам стали приезжать дети из других республик. А сейчас к нам приезжают дети из всей России, из других стран. И мы гордимся нашей республикой, мы гордимся нашим городом, и мы очень гордимся нашим центром. Биредә логопедлар, психологлар һәм балалар табиблары эшли. Үзәккә 4 ел булуга карамастан, аның белән Татарстан гына түгел, ә чит ил халыклары да таныш. Биредә төрле яшьтәге балаларга яраклашкан төркемнәр оештырылган. Әмма теләгән кешеләргә махсус дәресләр шулай каралган. Дуслар, монда балалар өчен төрле майданчыклар әзерләнгән. Менә монда печеньеларга балалар матур бизәкләр ясый алалар. Сәлам, привет.
Что ты делаешь? Что ты делаешь? Я рисую. Рисуешь? А что ты рисуешь? На что рисуешь? Такой честный разговаривал с самцом. Если у меня Ага. Битиңдә нәрсә ясалган? Дракон. Онда ясадың, әйме? Молодец, молодец. Әйдә, яра яса. Сиңа карап торам бераз. Нинди матур күбәләк килеп чыга. Үзенең туган көнен әлеге үзәк Казан халкы белән уртаклашырга булды. Матур бәйрәм барлык теләүчеләрне Горький Әмәт паркында җыйды. Бирдә төрле стаханәләр, аквагрим, җыр бию һәм башкалар. Әйдәгез әлеге мөхиткә бергәләп чумыйк. Праздник замечательный, просто отличный. Посмотрите, настроение и у родителей, и у детей. Просто в восторге. Мы здесь сегодня все. Реабилитационный центр новой планеты – это без преувеличения самый крупный центр в Поволжье для детей с особенностями развития, для детей с аутизмом. Әлеге оешманы без тагын бер кат туган көне белән котлыйбыз һәм киләчәктә дә уңышлар теләп калабыз. Көз җитеп көннәр суытуга бер дә борчылмагыз. Яшел такташында һәр вакытта да кызу булачак. Чөнки безнең тапшыруда татар яшьләренә кагылган иң актуаль һәм кызыклы вакыйгалар күтәренке кәеф белән бирелә. Бүгенге безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр. Яки сезгә уңайлы булган вакытта сез безне YouTube яисә Rutube каналында таба аласыз. Хуш-хуш. Хуш-хуш. Кәміне